Раз вы уж пришли, давайте вот налаживайте контакт вот с сидящими здесь работодателями, поговорите, они вам все расскажут. Менә бүгенге көндә безнең автобус шоферлары җитми инде. Шуңа күрә менә монда кем шоферлар бар, безнең инде мөмкинчелек бар аларны укытырга. Без бүген чакырдык монда инде Теләче мәшгульлек үзәгенә вакансияләр биргән оешмаларны һәм инде бөтен булган эшсезләрне һәм инде информацияне куйдык без мәшгульлек үзәгенең сайтына, бүтән мәгълүмат чараларына. Шуңа күрә килүчеләр бар. Менә алар очрашалар шушында күзгә күз эш тәкъдим итүчеләр белән. Инде уйлыйм, бу очрашу нәтиҗәсендә ниндидер эшкә урнашучылар булыр ди. Мондый ярминкәләрне елга без берничә тапкыр уздырабыз. Шулай ук инде безнең Казан хәрби комплекс оешмаларында бик күп эшчеләр кирәк. Аларның да кайтканы бар. Менә вертолетный завод кайткан иде. Алар үзләренең эшләре турында сөйләп эшкә чакырдылар. Алга таба киләчәк очрашуларга шушылай мәгълүматлар куябыз. Килегез, танышыгыз, эшләр табырга ярдәм итәрбез.